Aysamız dostlar, mine mында бүгін қайнатқышыны түзәту күрсәтәрсем килгән инде. 2 атна жүргән чәй эчмичә, ничектер башка да килмәде. Армияда шикелле теге кырынгыч лезвиялар белән эшләп тә карап уйлаган идем, карап нитәргә дип. Янарсын нәрсәдер бүген җөргәч башка шундый уй килде дә, мәктәп эчендә менә аның спиральләренә бер нәрсә булмады, сынды инде менә кисеп алырга туры килде менә шулай. 2-3 мәртә кисеп алдым инде менә шулай күренә микән? Кисеп. Инде ничек кискәннәрен, төзәткәннәрен күрсәтмим инде. Менә шул ялгыш сындырдым да инде, бераз гына кыскарак булып калды менә шулай. Менә шулай итеп әзрәк кырыйларын кисеп аласы калган башта юк. Уйлаган идем, ичендә бер шундый жука гына әйбердер дип, бер дә теге эшем төшмәгәч белмәдем инде. Менә шуңа күрә әгәр шундый кайнаткычларыгыз булса, кипятильникларыгыз әкртен генә шулай итеп кисеп алсагыз була икән ясап менә шулай тагын. Бунда шундый гына кичкенә генә шундый трубочка гына ниләр менә куш үзенеке нителгән булган, кургашын белән эритеп ябыштырган булган. Мин андый нәрсәдер яратмам. Нигә дигәндә кургашын әзрәк гәүдәләргә, организмнарга нирәк зыянлырак дип уйлыйм. Менә шундый нәрсә эшләдем, менә кайнатып карыйбыз. Так, пауза. О, җегетләр кайный. Кайный менә кайнады хәзер. Так, остановим. Хәзер менә бу үзенең әйберсен куябыз инде, менә кырыйларын кисеп, өстеннән чыбык бәйлибез. О, менә булды, ниләрне изоляциясын ясам, но мондан тотмаска инде. Менә бу чыбыгыннан тотсагыз әйбәт бар. Әзер хәтәр булыгыз инде. Рәхмәт. Кемгә кызык.